Бу малайлар һәм кызлар пилот булу өчен беренче адымнарын ясыйлар. Алар әкренләп самолет төзелешен үзләштерәләр, гади генә очкычның да һавада тору сирен беләләр. Зейнең 7нче мәктәбендә авиамоделләштерү буенча Татарстан укучылары арасында ярышлар узды. Таләпчән жюри вәкилләре укучы ясаган очкычның төзелеше белән кызыксына, очыру усталыгы һәм һавада тору вакытын бәялиләр. Оценим по количеству набранных очков. Вот очки идут 1 секунда, 1 очко. То есть самолет 1 секунду продержался в воздухе, 1 очко. Если, допустим, продержался самолет, пролетел в воздухе 20 секунд, уже 20 очков ему идет. Давид Цупиков ярышларга Казан шәһәреннән килгән. Бу спорт төрендә шактый тәҗрибәсе бар. Бабасы һөнәрен дәвам итеп, максаты киләчәктә очучы булу. У меня вообще дедушка, он профессионально занимался авиамоделированием, там самолеты строил, директором был. Вот. И вот он говорил, чтобы я авиамоделированием начал заниматься. Авиамоделләштерү бүгенге көндә популярлаша бара, балаларда күбрәк кызыксыну уята ди укытучылары. Шул ук вакытта оң дәрәҗәсен күтәреп, ватанпәрвәрлек хисендә тәрбияли. Учится, значит, резать, строгать. Ну, самое первое начинается, то есть я уже 3-й год тестирования провожу перед тем, как принимать на свои самые занятия. Потом научить их, значит, ну, как я говорю, научить модель летать. Вот. Ну, как ребенка учат ходить, бегать, разговаривать, так же здесь. Ну, здесь, значит, они и сами учатся запускать, и мы учим модель летать. То есть там проверяем его, как он там правильно летит, кабрирует или пикирует. Олимпиада җиңүчеләре гомумкоманда һәм шәхси зачетларда билгеләнде. Авиамодель спорты буенча 8нче республика ярышында 1нче урынны Зейнең балалар сәнгать йортында шөгыльләнүчеләр яулады. Калган җиңүчеләргә дә медаль, диплом һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Адилә Брханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.